Атаклы татар драма актеры Шәүкәт Биктимиров 1928 елның 28 октябрендә Казанда укытучылар гаиләсендә туа. Әнисе Җавахирә бәби тапканда дөнья куя. Шәүкәтнең әти-әнисе руханилар нәселеннән була, шунлыктан әтисе Хәсәнгә мәктәп авылларны еш алыштырырга туры килә. Хатыны вафатыннан соң Хәсән күпмедер вакыт улын бер үзе тәрбияли, аннары өйләнә. Соңрак яңа гаиләдә кызлары Гөлназ һәм кече улы Җәүдәт туа. Әтисе авылда театр түгәрәген җитәкли. Малай тәүге сәхнә тәҗрибәсен Мингәр авылында үзләштерә. 1938 елда туганнан-туган апасы, Татар академия театры актрисасы, ТССРның халык артисты Галимә Ибраһимова яшь Шәүкәтне үз янына алдыра. Малай күп вакытын театрда үткәрә. Шул рәвешле аның тәкъдире сәнгать дөньясына тәгаенләнә. 1949 елда Шәүкәт Биктимиров Казан театр техникумын тәмамлый һәм Камал театрына эшкә алына. Ул әлеге театрга 60 ел гомерен багышлый һәм анда 150дән артык роль уйный. Иҗатының башлангыч чорында ук төрле пландагы рольләрне башкарганда характерның үзенчәлекләрен табарга һәм образ психологиясенә үтеп керергә омтыла. Чын артист булуыма беренче югары бәяне бөек татар актрисасы Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаядан ишеттем дип гурланып искә ала ул. Аңа Лениннан алып Туктамыш ханга кадәр төрле образларны гәүдәләндерергә туры килә. 1965 елда Шыңгыз Айтматов повесте буенча куелган Гүзәлем Әсәл спектаклендәге Байтимер образы артист иҗатында борылыш чоры була. Анда ул үзенең иҗади мөмкинлекләрен тулысынча ачуга ирешә. Әлеге роль өчен аңа 1967 елда ТССРның Каптулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге бирелә. Таҗи Гыйззәт пьесасы буенча куелган Ташкыннар спектаклендәге Нургали, Хәй Вахитның беренче мәхәббәтендәге Тәлгать, Шәриф Хөсәйновның Әни килде спектаклендәге Ислам, Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәлендәге Ишан, Туфан Миңнуллинның Без китәбез, сез каласыз әсәре буенча уйналган спектакльдәге Хәсән Акчурин һәм башкалар татар актерлык сәнгате хәзинәсенә керделәр. Шәүкәт Биктимиров казанышлары өчен 1968, 1970 һәм 1977 елларда ТССРның, РСФСРның һәм СССРның халык артисты исемнәренә лаек була. Артист иҗатында Туфан Миңнуллин пьесасы буенча Марсель Сәлимҗанов тарафыннан куелган Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендәге Әлмәндәр карт образы аерым урын били. Әлеге роль өчен аңа 1979 елда РСФСРның Константин Станиславский исемендәге дәүләт бүләге бирелә. Спектакль 30 елдан артык зур уңыш белән бара һәм Шәүкәт Биктимиров сәхнәдән киткәннән соң гына репертуардан төшерелә. Бөек актер шулай ук Гариф Ахунов сценарий буенча Свердловск киностудиясенең Хәзинә фильмында, Казан киностудияләренең Күктау, Зөләйха фильмнарында, телевизион фильмнарда һәм спектакльләрдә экраннарга чыга. Совет фильмнарын татар телендә яңгырата. Аның тавышы радиода языла. Эшчәнлеге дәврендә ул элеккеге СССРның барлык шәһәрләрендә дә диярлек шулай ук Финляндия һәм Төркия сәхнәләрендә чыгыш ясый. 2007 елда Шәүкәт Биктимиров Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының шәрәфле әгъзасы булып сайлана. Ул 2012 елның 28 маенда вафат була. Казанның яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. 2014 елда Мингәр авылы китапханәсе каршында сәхнә даһиның музее ачылды. 2016 елда Татарстанда Шәүкәт Биктимиров исемендәге Әлмәндәр варислары халыкара балалар театр иҗаты фестиваль конкурсы гамәлгә куелды. Шәүкәт Биктимиров катнашындагы спектакльләр милли театр сәнгатенең алтын фондына керде. Талантлы актер үзенең нурлы карашы һәм сихри елмаюы белән тамашачының йөрәгендә һәм күңел түрендә мәңгегә уелып калды. Алла карга дигән ай асыл кыш кунган җирен кайсылай имәндә
Sin başını sende minnimedim, başkayıma hasret kilgendey. Sin başını sende minnimedim, başkayıma hasret kilgendey.